Сайлау участогынан шықмышағына озық-түлік сатып алу, жәмәғат транспортында бушлай йөрү, Қозан аренада любе түркімен тыңлау. Бұлар 8 сентябрьда сайлаушыларға әзірленген мүмкінліклер. Бүгін алар турында Қозан мэриясында да сөйлештілер. Төсті білезіктің үстінлігін есе Рания Абдрахманова біліп қайтты. 6-шы шақырылыштағы Татарстан Дәулет Советі депутатларын сайлау үшін Татарстанда барлығы 3000-ге яқын сайлау участығы эшләячәк. Хамшыларның 500-ге яқыны Қозанда. Әйтик менә монысы 42-ші номерлысы Қозан Милли тикшеренү техник университетында. Бу көнне участокларда концерт карарга, буфетта сыйланырга, ярминкәдә өйгә кирәк-ярак сатып алырга мөмкин. Моннан тыш, үзебезнең ишегалды проекты турында үз фикереңне әйтеп, анкета тутырырга була. Пожелания. Халыкның теләкләре, фикерләре, тәкъдимнәре барысы да җитәкчелек тарафыннан исәпкә алыначак. Андый ишегаллары 3000-дән артык. Сайлаганнан соң һәркем махсус белезек ала. Сайлаган өчен бирелгән белезекләр ярдәмендә бу көнне җәмәгать транспортында бушлай йөрергә мөмкин булачак. Моннан тыш сайлау участокларына кадәр 40 өстәмә автобус җибәреләчәк. Теркәлгән урыны бер җирдә булып, икенче участокта тавыш бирергә теләүчеләр 4 сентябрьгә кадәр гариза яза ала. Өлгермәүчеләр өчен бу мөмкинлекне 7 сентябрьгә кадәр озынайталар. Отдельная работа ведется. Физик мөмкинлеге чикле сайлаучылар белән аерым эшлибез, сайлау участокларын бары тик аскы катта урнаштырабыз. Сайлау көненең кульминация ноктасы ул әлбәттә бәйрәм концерты. Менә монда Казан Арена стадионы каршында бу көнне 50 меңгә якын кеше җыелыр дип көтелә. Концертта любые ночные снайперы кебек Россиянең танылган төркемнәре һәм Гүзәл Уразова, Илдар Хәкимов кебек Татарстанның танылган артистлары чыгыш ясаячак. Концерт көндезге сәгать 2-дә башлана. Заря, все старается не зря. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр.